Исәнмесез, кадерле укучыларым, без сезнең белән гади математика сәхифәсен дәвам итәбез. Бүген мин сезгә тапкырлауның гади ысулларын күрсәтеп китәм. Әгәр дә сез тапкырлау таблицасын әзме күпме беләсез икән, димәк беренче ысул сезнең өчен. Мәсәлән, безгә 12-не 25-кә тапкырларга кирәк. Ничек итеп моны гади ысул белән тапкырлап була? Әйдәгез әле карыйбыз. 12 ул бит безнең 3-не 4-кә тапкырлагач килеп чыга. Әгәр дә без 25-не башта 4-кә тапкырласак, безнең ничә килеп чыгачак? 100. Ә 100-не 3-кә тапкырлагач, безнең килеп чыга 300. Бу безнең беренче ысул иде. Әгәр дә сез тапкырлау таблицасын начаррак беләсез икән, икенче ысул сезнең өчен. Мәсәлән, безгә сезнең белән 5-не 7-гә тапкырларга кирәк. Бу ысул атала крестьяннар ысулы. Моны кулланыр өчен безгә 2-гә тапкырлый һәм бүлә белергә кирәк. Беренче эш итеп без 5 һәм 7 саннарын аска күчереп язабыз. Әйдәгез без сул як санны 2-гә бүләбез, уң як санны 2-гә тапкырлап карыйбыз. 5-не 2-гә бүлгәч ничә килеп чыга? Безнең 5 2-гә төгәл бүленми, әмма дә ләкин безнең бүленә 4 һәм берәү кала артык. 5-не 2-гә бүлсәк, безнең кала 2 бөтен. Без аны язабыз. Әгәр дә без 7-не 2-гә тапкырласак, безнең килеп чыга 14. Дәвам итәбез. 2-не бүләбез, тагын 2-гә, безнең килеп чыга 1. 14-не 2-гә тапкырлыйбыз, килеп чыга 28. Ә хәзер нишләргә кирәк? Безгә бу язмада булган барлык җеп санга башланган рәтләрне бетерергә кирәк. Мәсәлән, карыйбыз. 5 һәм 7 рәте 5, ул таксан. Без аны калдырабыз. 2 һәм 14. 2 безнең җеп сан. Шуңа күрә без аны сызабыз. Ул безгә кирәк түгел. 1 һәм 28. 1 таксан. Biz аны калдырабыз. Ә хәзер безгә бу мәсьәләнең чишелешен табыр өчен калган 2 санны гына кушарга кирәк. 28-гә 7-не кушабыз, безнең килеп чыга 35. Өченче ысул белән тапкырлар өчен тапкырлый белү кирәк түгел. Бу японнар ысулы. Мәсәлән, безгә 12 санына тапкырларга кирәк. Аның өчен алар ничек итеп тапкырлыйлар? Алар 12 санын сызалар. Бирле саны 1 сызык, икеле саны 2 сызык. Киләсе 12 санын алар шулай ук сызалар. Бирле саны 1 сызык, икеле саны 2 сызык. Һәм безгә бары тик нокталарны гына санарга кирәк. Кайда соң безнең нокталар? 2 сызык кисешкәндә 1 нокта. Монда безнең 1-2 нокта, аның астында 1-2 нокта. Монда исә 1-2-3-4 нокта. Хәзер бу саннарны язабыз. 1, 2 астында 2, 2-гә 2-не кушабыз 4. Монда ни бары 4. Шулай итеп 12-не 12-гә тапкырлагач, килеп чыга 144. Кадерле укучыларым, без сезнең белән бүген тапкырлауның 3 төрле ысулын карап үттек. Чынлыкта алар күбрәк. Әгәр дә сез тагын кызыклы тапкырлау ысулларын беләсез икән, безнең редакциягә җибәрегез. Шуның белән безнең дәресебез тәмам, киләсе очрашуларга.